Дуслар, сәламнәр, хәерле көннәр, ничек хәлләр? Барысы да әйбәтләпме? Э, кичәләрне бераз нервыларыгызны мин э, кытыклап алдым инде, гафу итегез. Э, кичә бит безнең Уфада Яшьлек турында дигән программабызның соңгы концерты булды. Соңгы концерт булгач, ул артистлар арасында шулай ук Яшел концерт дип атала. Яшел концерт нәрсә ул? Яшел концерт ул кайчан артистлар, музыкантлар, биючеләр сценарийдан тыш китеп, төрле-төрле бер-берсенә һәм тамашачыларга сюрпризлар ясыйлар. Кичә дә алар бик күп булды. Күбесен мин белмәдем дә, беренче тапкыр гына күрдем, ишеттем. Ну инде иң мощные, сез инде аңлагансыздыр инде, иң мощныйсы миннән булды. Бүген дөнья тулган, интернет челтәрләре тулган Марат Яруллин бутылка белән башка сугып, башын сугып ярганнар дип, Марат Яруллин больницага эләккән дип. Дуслар, ул барысы да уйлаган эш иде. Мин уйлап чыгардым, ул идея минеке. Егетләр, профессиональный актерлар, чыгып сәхнәдә бик әйбәт кенә уйнадылар. Бутылка бутафорский иде. Теге чын түгел. Шуңа күрә минем беркай башка суккан чакта бер нәрсә дә булмады, все нормально, авыртмады. Шуңа күрә барысы да әйбәт. Но мин бик шатмын, бик күп звоноклар булды, бик күп хатлар яздылар. Марат, барысы да әйбәтме дип. Зур рәхмәт үзегезгә. Дуслар, безнең турыбыз тәмамланды. Зур рәхмәтләремне белдерәсем килә. Минем тамашачыларыма алда да яңа турда мин сезне барыгызны көтеп, көтеп калам һәм бик нык яратам үзегезне. Очрашканчы.